язгы тавышлар. Таныш моңның бәлки миңенче кат яңгырау булыр шушы җыр. Тик беләм, ул язгы операга бер ария булып кушылар. Күңел язны сөя шуның өчен, ул өр яңа яшәү уята. Яш бүреләр шартлап яфрак була, һәм күккә яңа моң кайта. Яшәү бәхетен җырларына куеп, оя уря кошлар куакка, кар сулары аккач, тау битенә инҗи чәчкә килә кунакка. Яратам мин күмәк хезмәт язын, кымыз кебек тәмле хавасын. Җиргә җылы яңгыр сибәләгән болытларның алтын канатын. Яшлек биргән һәрбер йөрәк белән уртаклашам күңелем шатлыгын. О, күгәрчен, синең мәхәббәткә яз гөлләре бирсен сафлыгын. Таныш моңның бәлки меңенче кат яңгырауы булыр шушы җыр. Тик беләм, ул язгы операга бер ария булып кушалар.